إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны, җиде кат күкләрне һәм җиде кат җирләрне һәм шушы зур мәхлукатлар арасында булган барлык җан ияләрен һәм җансызларны бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән барысын да тәрбияләп, ризыкландырып, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чиксез мактауларыбыз, хәмд-сәнәләребез булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез туктаусыз барып ирешеп торсалар иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызның да дөньялыкта белеп һәм белмичә эшләгән хаталар белән, ялгышлык белән эшләгән хата гөнаһларыбызны гафу кылса иде. Кешеләрнең җәмәгать гөнаһлары зурларга һәм кечкенәләргә бүленә. Аллаһ Тәгалә әйтә, үзенең бәндәләрен шатландырып, Ин таҗтанибу кабаира ма тунһауна анһу нукаффир анкум сайиатикум ва нудхилукум мудхалан карима. Эй мөмин мөселманнар, эй бәндәләрем ди. Әгәр сезгә Аллаһ Тәгалә тыйган харамнардан, зур гөнаһлардан саклансагыз, ул вакытта мин сезнең ди, без сезнең ди кечкенә гөнаһларыгызны гафу итәрбез. Җәмәгать кечкенә гөнаһлар безнең көн саен диңгездәге күбекләр шикелле бер артып тора. Кайбер кешеләр кечкенә гөнаһлар дип әйтеп җиңелгә саный. Әлбәттә, аның кайбер кешеләр зурысын да зурысына да бик исе китми. Монафиклар гөнаһларны кечкенәгә саныйлар. Мөселманнар кечкенәсеннән дә куркалар. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, мөселманнар ди гөнаһлар өчен шулай куркалар, тау астында утырган шикелле ди. Тау астында утыралар, таудан өстән ташлар коела, зур-зур ташлар. Шушы ташлар өстенә коелып, сытып китмәсеннәр дип әйтеп курыккан шикелле, мөселман кеше ди шушылай курка гөнаһлары өчен. Кечкенә дип әйтми, зур дип әйтми. Бу кечкенә гөнаһ дип әйтми, бу зур гөнаһ дип әйтми. Чөнки Әгәр дә тауларны карасаң, менә асфальт җәйгән вакытта китереп аударалар тау хәтле ташлар, асфальт җәер алдыннан шушы ташларны җәергә дип. Кечкенә генә ташлардан тора бөтенесе, бөтен таулар. Менә шушы кечкенә генә гөнаһлардан зур таулар җыела. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, зур гөнаһлар юк, әгәр дә зур гөнаһларга адәм баласы тәүбә истигъфар кылса ди. Кечкенә гөнаһ гөнаһка саналмый ди, әгәр дә шушы кечкенә гөнаһларны адәм баласы гел эшләп торса, бу кечкенә гөнаһ дип әйтә. Бу зурга әйләнә. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең нинди зур рәхмәте шушы аятьтә. Әгәр дә зур гөнаһлардан саклансагыз, сезне Аллаһ Тәгалә тыйган зур гөнаһлардан саклансагыз, ди. Алар 7-дән алып 700-гә кадәр зур гөнаһлар. 7-дән алып 700-гә кадәр саныйлар галимнәр. Анда сихер белән шөгыльләнү, күрәзәчегә бару, күрәзәче әйткәнгә ышану, күрәзәчелек белән шөгыльләнү, урлау, әти-әнине рәнҗетү, күршеләреңне рәнҗетү, исерткеч эчү, зина кылу һәм шулай иттереп санап китәләр. Ягъни без алып беләбез зур гөнаһларның нәрсә икәнлеген. Отыш уеннары уйнау, кайбер кеше отыш уеннарын уйнап утыра, уйный, шулар белән катнаша, ләкин аларга исе китми. Аны зур гөнаһ дип белми. Күрәзәчегә бара, бөтен дөньяны әйләнеп йөри. Ничек хәл итәргә бу проблеманы? Ничек иттереп югалган әйберне табарга? Ничек иттереп бу авырудан котылырга? Хәзрәт янына да бармый, өшкертүче янына да бармый. Әллә нинди әбиләргә, әллә нинди күрәзәче, әллә нинди әшәке-әшәке кешеләр янына барып, күп-күп акчалар түгеп, шушында йөри җәмәгать. Зур гөнаһ икәнлеген белми, хәтта диннән чыгара торган гөнаһ икәнлеген белми. Әгәр күрәзәче янына барып кайтса гына да җәмәгать 40 көн буе намазы кабул булмый. 40 көн буе намаз укырга тиеш, ләкин кабул булмый намазы, әҗере юк. Штраф. Санкция. 40 көн буе укыган намазың кабул булмый. Әгәр барып, аның әйткәненә ышанып, дөрес әйтте бит. Син нәрсә, мин бит инде сынап карадым, ул дөрес әйтте дип әйтсә, бу кеше кәфәра бима унзиля аля Мухаммедин саллаллаһу алейхи ва саллям. Мухаммедкә ди саллаллаһу алейхи ва саллям иңдерелгән Коръәнгә ышанмаучы кәфер булды ди. Җәмәгать, менә бу гөнаһларны белергә кирәк. Ләкин адәм баласы кечкенә гөнаһлардан да сакланырга тиеш. Аллаһ Тәгалә гафу итә кечкенә гөнаһларны дип әйтеп, уйлап, рәхәтләнеп, тынычланып утырырга кушмый пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә бу җәмәгать безнең җомга. Ике җомга арасында Аллаһ Тәгалә әгәр дә ихласлы булса адәм баласы, җомга белән җомга арасында кечкенә хаталарны, гөнаһларны Аллаһ Тәгалә гафу итә. Әс-салаватул хамс вәл җумату илә җума ва рамазану илә рамазан мукаффиратун Мә бәйнәһүннә изә җтунибәтил кәбаир. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, әгәр дә ди, адәм баласы ди, биш вакыт намазны укыса ди. Биш вакыт намазны укыса, биш. Иртәнгене һәм кич белән түгел, калганнарын вакыт юк дип түгел. Иртәнгене, өйләне, икендене, ахшамны, ястүне укыса. Шушы биш вакыт намаз арасында да гөнаһлар бар, кечкенә гөнаһлар. Шушы гөнаһларны Аллаһ Тәгалә кәффара кыла, кәффарат кыла, ягъни сөртә. Ике җомга арасында гөнаһлар бар. Җомгаларга йөргән очракта җомга араларында кечкенә гөнаһларны Аллаһ Тәгалә гафу кыла. Нинди зур рәхмәт, Аллаһның рәхмәте. Рамазан ае җитә, Рамазан аеннан алып икенче Рамазан аена хәтле хата гөнаһларыңны Аллаһ Тәгалә гафу кыла. Кечкенә гөнаһларны. Бу кеше күрәзәчегә барса, сихер белән шөгыльләнсә, урласа, зина кылса, аракы эчсә, отыш уеннары уйнаса, бисмилләсез суелган итләрне ашаса, дуңгыз итләрен дә ашаса, риба белән шөгыльләнсә, процент белән кредитлар алса, зур гөнаһлар болар. Болар гафу ителми. Боларга тәүбә кирәк аерым. Тәүбә кирәк. Аллаһ Тәгалә тәүбә ит кылганны, адәм баласы тәүбә иткәнне ярата. Ярата гына түгел, җәмәгать. Хәтта адәм баласының гөнаһ эшләсә, әгәр адәм баласы зур гөнаһларны эшләсә, шушы гөнаһысы өчен тәүбә иткәнне, үкенгәнне, Аллаһыдан гафу сораганны ярата гына түгел, хәтта шатлана, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шатлана. Адәм баласын Аллаһ Тәгалә шулай төзегән. Шатлана адәм баласы. Ничек шатланганын әйтә пәйгамбәребез хәтта саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бер бәдәви гарәбе белән мисал китерә. Бөтен запасларын төяп, бер кеше дөядә утырып бара. Шушы дөяне туктатып бер җиргә ял итәргә туктый. Күләгәдә шушында. Күзен ачып караса, әзрәк черем итеп алыйм дип, бераз ятып черем итеп алгач, күзен ачып караса, дөясе юк. Дөясе белән бергә азык-төлеге, бөтен нәрсә киткән шушында. Иң мөһиме бит инде су. Бер нәрсә дә юк. Харап булды бу кеше. Һәм эзли, тегендә йөгерә, монда йөгерә, юк дия. Инде үзенең язмышы белән ризалашып, шушы урынга бер урынга барып ятып, шушында үлим дип барып ятса, күзен ачып йомып яткан вакытында карый дөясе каршысында басып тора. Үзеннән үзе килгән дә чыккан. Каршысында дөя тора. Шушы вакытта ди, шушы бәндә ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуның хәтле шатлана диясен, диясе табылганга. Бу үлемнән котылды дигән сүз. Һәм хәтта Раббысы Аллаһ Тәгаләгә хәмд әйтеп, сүзләрне бутап Әй Аллаһ, мин синең Раббың, син минем колым дип әйтә ялгыш. Аллаһ Тәгалә хәтта сүзләрне бутаганга да Аллаһ Тәгалә ачуланмый. Бу, ягъни бу адәм баласының хатасы. Син минем Раббым дип әйтә, әйтәсе урынга, син минем колым, мин синең Раббың дип әйтә ялгыш. Адәм баласы, ди, шушы дөясе табылган шатлыктан хәтта сүзләрне бутап әйтә, шатлыгыннан. Аллаһ Тәгалә шушы дөясе табылган кешегә караганда да, ди, караганда да, Адәм баласы әгәр дә үзенең гөнаһысын танып, Аллаһ Тәгаләдән гафу сораса, Раббым, мине гафу ит, дип әйтсә, Аллаһ Тәгалә анарга караганда да күбрәк шатлана, ди. Нәрсә инде Аллаһ Тәгаләгә? Без беләбез, җәмәгать, дөньядагы барлык бер җомга хөтбәсендә тыңладык ул озын хадисне. Дөньядагы барлык кешеләр Әүвәлгеләре дә, ахыргылары да бер җиргә басып, бер нәрсә сорасалар Аллаһ Тәгаләдән, барысының да сораганнарын үтәп бетерсә дә, Аллаһ Тәгаләнең әз генә дә байлыгы кимеми. Иң начар кешене алыйк. Бөтен дөньядагы бөтен кешеләрнең, бөтен җеннәрнең, бөтен кешеләрнең калебе шушы иң начар кешенең калебе кебек булса да, ди, бөтенесе дә гөнаһларга чумып беткәннәр. Миңа әз генә дә зыян китерә алмыйлар, ди. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә, хадис кудсида әйтә. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә. Иң яхшы калепле, иң яхшы иманлы кешеләр булсалар, бөтенесе бергә, пәйгамбәребезнеке шикелле, мәсәлән, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әйтик, бөтенесенең дә калебе пәйгамбәребезнең калебе шикелле. Шундый тәкъвалар, бөтенесе дә. Баштагылары да, ахыргылары да, җеннәрнеке дә, кешеләрнеке дә, барысыныкы да. Бер нинди файда китерә алмыйлар миңа, ди моның белән. Шуңа карамастан Аллаһ Тәгалә безнең хата гөнаһларыбызны гафу итүне ярата гына түгел, хәтта дөясен югалтып, аны табу шатлыгыннан шатланган кешегә караганда да, ди, ныграк шатлана, ди, бәндәсе тәүбә итсә, гөнаһлары өчен тәүбә итсә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: Ин таҗтанибу кәбаира ма тунһауна анһу, нукәффир анкум сәйиатикум ва нудхилукум мудхалан кәрима. Зур гөнаһлардан саклансагыз, ди, саклансагыз, кечкенә гөнаһларыгызны мин, ди, гафу итәрмен, ди, сезнең, ди, һәм хөрмәтләп, ди, хөрмәтләп, олы бер зур мәрхәмәтлелек белән, юмартлык белән мин сезне җәннәтләргә кертермен, ди. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең рәхмәте иксез, чиксез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә юлларын өйрәткән. Ничек иттереп хата гөнаһларыбызны юа торган, гөнаһларыбызны сөртә торган гамәлләргә юл күрсәтеп калдырган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Үзенең сахабәләренә әйтә бер вакытны: "Әлә әдуллукум?" Җәмәгать, бу хәдистән гыйбрәт алырга кирәк. Пәйгамбәребез кызыктыра баштан, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әлә әдуллукум? Күрсәтимме сезгә, ди, бер юлны, ди, өйрәтимме сезгә, ди. Галә ма ямхуллаһу бихил хатая. Хаталарыгызны, ди, Аллаһ Тәгалә, ди, сөртеп ыргытыр, ди. Кечкенә хата гөнаһларыгызны сөртеп ыргытыр. Юкка чыгарыр. Була ул, ләкин сөртә. Ва ярфагу бихи дараҗат. Ул гамәлләрне кылсагыз, ди, дәрәҗәләрегезне күтәрер, ди, тагын, ди. Кайда? Җәннәттә дәрәҗәне күтәрә. Әле сиңа монда мондарак кына булырга тиешле, җәннәттә, ләкин синең тагын да күтәрә Аллаһ Тәгалә. Дәрәҗәңне. Сахабәләр, Бәлә я Расулаллаһ, эй Аллаһның илчесе, әлбәттә хәбәр бир дип сорыйлар. Аларның бөтен химмәтләре, бөтен интереслары, бөтенесе булган җәмәгать, ахирәт, Аллаһының ризалыгы. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, нәрсә белән дәрәҗәләрегез күтәрелә? Нәрсә белән хата гөнаһларыгызны Аллаһ Тәгалә сөртеп ыргыта? Исбагул вудуи галәл мәкарих. Авыр, мәшәкатьле вакытларда, ди, салкын вакытта, мәсәлән, юлда вакытта, салкын су белән тәһарәт алу. Мөмкинчелек юк, елытырга юк. Кыш көне, ләкин намаз вакыты җитте, суың бар, ләкин ул салкын боз кебек. Яки юл кырыенда каядыр сап-салкын су ага краннан. Аның өчен, җәмәгать, өс киемнәреңне дә салырга кирәк. Чөнки терсәкләреңне хәтта юарга кирәк. Аягыңны да салу мәшәкатьле. Әлбәттә инде читек киеп куймаган булсаң, мәсех алырга була. Ләкин, җәмәгать, аягыңны да салып юарга кирәк. Ягъни җиренә җиткереп, исбагул вудуи, җиренә җиткереп, аннан-моннан гына, борын очыңны гына, маңгаеңны гына юып түгел, җиренә җиткереп, үзеңә ошамаган вакытларда, чиркангыч вакытта тәһарәт алу, ди. Шундый тәнеңә су тидерергә теләмисең, өстеңне дә салырга теләмисең, җиңеңне сызганырга да кыз чиркандыра, шул вакытта тәһарәт ал. Калтырый-калтырый. Менә шушы вакытта, ди, Аллаһ Тәгалә синең хата гөнаһларыңны гафу итә. Исбагул вуду, ягъни җиренә җиткерү дигән сүз тәһарәт алу. Җиренә җиткереп, галәл мәкарих, рәхәт вакытта квартираңда кран янына килеп, рәхәт җылы су белән тәһарәт алу белән чагыштырып булмый, җәмәгать. Бу мәшәкатьле вакыт. Менә шушы вакытта кешенең иманы сынала. Һәм Аллаһ Тәгалә хата гөнаһларын гафу итә. Бу бер. Икенчедән, ва кәсратул хута иләл мәсаҗид. Мәчетләргә адымны күбәйтү. Мәчетләргә адымны күбәйтү, ерак җирдән килү. Адымнарыңны күбәйтеп, җәяү. Яки еш йөрү мәчеткә, кайтып киттең дә, менә җәмәгать икенде хәзер вакыты керә. Икендегә яңадан килү. Кайтасың да яңадан киләсең. Икендедән кайтып китәсең дә, аннары ахшамга тагы киләсең. Ахшамнан соң аннары ястүгә киләсең. Ягъни адымнарың күбәя. Шушы адымнарыңны күбәйтү аркасында Аллаһ Тәгалә хата гөнаһларыңны гафу итә һәм дәрәҗәң арта. Бу җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең кызыктыра торган хәдисләре. Уйлап чыгарылган хәдисләр түгел, сахих барысы да. Һәм өченчесе вантизарус салати бәгъдә салат. Намаз артыннан икенче намазны көтеп тору. Кайбер кешеләр җәмәгать намаз арты намаз инде монда хәзер дип зарлана. Бу җәмәгать көферлек. Чынлап та зарлана. Баштан көтүгә тор, аннары соң намазга тор. Мөселман кеше алай әйтергә тиешле түгел җәмәгать. Шатланып көтеп тора. И Билалга әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, әй Билал, азан әйт, намаз белән рәхәтләник ди. Арифна биссала, намаз белән рәхәтләндер, азан әйтеп, шатлык, ниндидер бер свидание, Аллаһ Тәгалә белән очрашу. Шатланып көтәргә тиеш адәм баласы. Вантизару салати бәгъдә салат. Намаздан соң икенче намазны көтү. Ягъни Шатлык, шатланып көтеп тора адәм баласы. Тагын намазга барам дип әйтеп. Һәм менә шушы вакытта, ди, менә намазны укыды, тагын икенче намазны көтәргә кала. Аннары соң тагын көтә, әгәр дә йомышы булмаса берәр. Йомышы булса, кайта да аннан тагын килә. Бу да көтүгә керә, җәмәгать. Бу шулай көтеп тора ул, шатланып көтеп тора. Һәм менә шушы кешегә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, фәзаликумур рибат ди. Өч тапкыр әйтә, фәзаликумур рибат, фәзаликумур рибат. Бу ди сезнең ди Аллаһ юлында ди сакта тору шикелле ди. Каравылда торган кебек. Охранада торган кебек. Часовой. Часовой нәрсәне саклап тора? Дошман килмәсен, дошман разведчиклары килмәсен, дошманнарга һөҗүм, мөселманнарга һөҗүм итмәсен дип саклап тора. Бу рабит, ягъни сакчы. Һәм пәйгамбәребез әйтә, бу ди сезнең ди үзегезне ди шайтан вәсвәсәсеннән саклап тору, үзеңне үзең тыеп тору ди. Менә ди бу сезнең ди җиһад ди. Менә җиһад кайда. Һәм менә шушылар аркасында Аллаһ Тәгалә хата гөнаһларыбызны гафу итә. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да хәерле, изге, озын гомерләр насыйп итсә иде. Шушы гомерләребезне Аллаһ Раббыбыз үзенең ризалыгы өчен уздырырга, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә тотынып, аның тугрылыклы өммәте булган хәлдә, шушы хәдисләр белән, аятьләр белән гамәл кылып, ихласлы булып, кыямәт көннәрендә Раббым Аллаһ, Раббыбыз Аллаһ үзенең ризалыгы белән, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең шәфәгате белән Фирдәүс җәннәтләрендә очрашырга Аллаһ субханәһү вә тәгалә насыйп итсә иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.